Хайырлы көн. Без Идел йорт Төбәкара театр фестиваленә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Фәнзилә Хаким кызы Җәүһәрова, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының традицион мәдәниятне үстерү үзәге җитәкчесе, Нияз Рәүф улы Игламов, Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының әдәби бүлек мөдире, Идел йорт Төбәкара бәйгенең жюри рәисе һәм Данис Фәнисулла Шакиров, Бөтендөнья Татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары. Беренче сорауны Фәнзилә Хакимовна сезгә бирик инде. Сез бу бәйге белән, фестиваль белән таныштырып китсәгез иде, кайчан башланды бу һәм нинди максатлардан рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Идел йорт фестивале турында сүз кузгатканда без инде әлбәттә беренче чиратта әйтергә тиешбездер аның инде 17нче ел рәттән үткәрелүе турында һәм ул очраклы рәвештә генә халык театрлары бәйгесе дип аталмый. Халык театрлары дигәндә без инде аңларга тиешбез. Халык театры дигән исем йөртүче республикада булган һәм инде шулай ук безнең күрше төбәкләребездә, татарлар яшәгән төбәкләрдә үз театрлары, халык исемен йөртүче театрлары булган оешмалар рәхәтләнеп әлеге фестивальдә катнашалар. Димәк, катнашалар дигән җөмләне инде без әйтә алабыз. Ул фестиваль бер көн эчендә, 2 көн эчендә генә узмый. Фестиваль уза март айыннан алып май айына кадәр аның икенче туры, беренче турлары безнең үтә район муниципалитетларында, үзләрендә халык театрлары исем йөртүче театр төркемнәре, яисә әле халык театры исемен йөртергә нисбәт итүче төркемнәр рәхәтләнеп катнашалар. Аннан инде җиңүчеләрне билгелиләр. Алар үзләренең махсус гаризаларын язып, оештыру комитетына әлеге фестивальдә катнашырга теләкләрен белдерәләр дә, шуннан соң инде икенче турда, өченче турда катнашып, біз инде билгелибез җиңүчеләрне. Бу фестиваль әлбәттә беренче чиратта бөтен Мәдәният министрлыгы аның төп дип әйтгәндә гамәлгә куючысы һәм инде аның белән бергә Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты. Ни өчен менә шушы ике, берсе иҗтимагый оешма, берсе ведомство дигән сорауга бәйле җавапны без түбәндәгечә бирер идек. Чөнки без биредә Мәдәният министрлыгы кысаларында әлеге үзешчән сәнгатьнең шактый күптән килә торган үзешчән сәнгатьнең татар театры тарихы ул беренче чиратта үзешчән театрлар тарихы. Профессиональ театрларыбыз безнең һәрберсенең асылында үзешчән театр төркемнәренең оешып китеп, аларның инде профессиональ сәхнә менә алулары һәм шуның белән бергә үз тамашачыларын булдырулары һәм һәрберсенең тарихында менә бүген көндә ничә профессиональ театрыбыз бар, татар театры булсын, рус театры булсын, алар асылында әлбәттә аның менә дигезендә үзешчән театрлар ята. Һәм инде шуңа күрә без инде курыкмыйча авызыбызны тутырып әйтә алабыз. Татар халкы театрлы халык, татар халкы ул театр карарга ярата, ул гына да түгел, татар халкы театр уйнарга да ярата. Аны инде Туфан абый үзенең шактый күп язмаларында күп тапкырлар әйтте, җиткерде. Һәм инде менә бу фестиваль biz indi иң беренче башлангычларында бүген инде чын күңелдән Туфан абый Миңнуллинда исебезгә төшерәбез килә, Шамил абый Закировны, Шамил Зиннуровичны исебезгә төшерәбез килә. Бүгенге алар турындагы фикерләребез аларга дугалар булып барып ирешсен. Алар менә моны аңлап һәм инде бу фестивальнең кирәклеген аңлап, театрлар бар, театрлар районнарда эшләп киләләр. Ул гына да түгел, үзләренең менә кай вакытта алар шундый кызык кына безгә инде легендалар сөйлиләр. Безгә профессионал театрлар килә, аларга халык ул хәтле килми, менә безнең спектакльгә инде. Һәм ул чыннан да шулай. Без 3нче турларны үткәрәбез республикабызның профессионал театрлары сәхнәсендә. Һәм инде безне сөендергәне әлеге төрле районнардан килгән үзешчән театрларның тамашасын карарга, әлеге яңа үзенчә уйланылган, үзенчә куелган сәхнә әсәрен бәян кылырга һәм бәя итәргә халык күп килә. Менә без бүген курыкмыйча әйтә алабыз, безнең әлеге фестивальнең тамашачысы инде 22 меңнән артып китте. Тагын инде минем шушы фестивальнең тарихы әлбәттә әйткәнебезчә шәхесләребез белән билгеле, аларга аларның эшчәнлегенә, аларның зур көч куюларына һәм инде әлегедә бүгенге көндә дә исән фестивалебезнең иң якын дусты буларак Камил Зиннатович Саттаровка да бүген чиксез рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Алар менә 3 дип әйтгәне без әйтәбез инде татар акылында
һәр нәрсәнең теге эш аяк, инде ул эш кул, эш йөрәк, эш күңел булганда теге исә бу гамәлнең нәтиҗәсе уңышы тәгаенләнә дибез. Менә шушы Туфан агабыз, Камил Зиннатович, әлбәттә Шамил Зиннурович Закиров, аларның теләге, Камил абыйның инде көндәлек хезмәте белән башланып китеп, бүгенге көндә без инде менә зур бер шундый агымга чыктык. Агымның тагын бар, без инде тагын менә бүген чиксез рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Әлбәттә Мәдәният министрлыгына, әлбәттә бөтен дөнья татар конгрессына һәм әлбәттә җиткерәсебез килә президентыбызга, чөнки ел саен гран-прины билгеләгәндә ул турыда билгеләү процесслары, аның сайлау процесслары турында Нияз Рауфович ныграк тукталып китәр. Анда инде 1 миллион сумга дип әйтик сертификат ала гран-при яулаган коллектив. Ул турыда без инде алдан билгеле була. Һәм инде менә бу ел 8-нче тапкыр без автобусларда өлештек гран-при алучыларга. Хәзер инде матди техник дип әйтәбез инде мөмкинлекләрен киңәйтүгә, үстерүгә дибез. Ягъни безнең үзешчән театрларыбызның профессионал театрлардан бер дә ким чыгыш ясыйсылары килми. Аларга заманча тавыш та кирәк, аларга заманча яктылык та кирәк, тегесендә килергә кирәк, монсында килергә кирәк. Без инде менә бу ел алган гран-прига лаек булган төркемебез әлеге дип әйтик инде үзләренең матди шартларын, мөмкинлекләрен, яңа әсәрне яңача заманча чыгару мөмкинлекләрен киңәйтерләр дигән өметтә калабыз. Фестиваль кулачлы, фестиваль зур, зона турларында безнең менә сайланган районнардан сайланган әле беренче урыннарга чыкканнарны гына да безнең 54. Кемдер әйтер 43 муниципаль район бар, әнигә 54 соң дип. Икешәр дә түгел, безнең нигезләмәбез бар, нигезендә халык театрлары шактый күп булган муниципаль районнардан берничә театр зонага катнаша ала. Мисалга бер генә районны китерәм, мәсәлән, Актаныш районында бүгенге көндә үзешчән 56 театр эшләп килә. 56 театр үзенең тамашачысын, димәк ул 56 авылда театр бар дигән сүз, үз театр бар дигән сүз. Һәм ул төркемнәр спектакльләр сайлыйлар. Үзләренең район турларын сызларның күрсәгез, анда әлбәттә татарча әйтсәк, көрәш шын мәгънәсендә. Һәм инде алар зонага 2 төркем чыгаралар. Шуңа күрә һәм безне иң куандырганы да, һәм безне шактый борчыганы да, алар һәр вакыт көчле. Бу инде безне шулай ук сөендерә, димәк, театрларыбызга ихтыяҗ зур. Татар театры, татарча сөйләшә торган тамашачы, язучының җөмләсен, сүзен, эмоциясын бирә алган артист. Менә бу диалог, татар телендә бара торган диалог, сәхнә һәм тамашачы, ул Идел-йорт фестиваленең иң зур йөзек кашларының берсе. Рәхмәт. Безнең онлайн, безнең матбугат конференциясе онлайн трансляцияләнә. Сорауларны шулай ук безнең WhatsApp-тан җибәрергә мөмкин. Телефоннар безнең сайтыбызда күрсәтелгән. Һәм чираттагы сорауны бирәсе килгән иде Нияз Рауфович. Менә фестиваль ничәнче ел уздырыла, күп еллар. Сез иҗади яктан бәяләсәгез иде, безнең Татарстандагы театр коллективлары, шушы коллективларның үсешен сез күрәсезме, яки инде театраль тәнкыйтьче буларак ниндидер якка басым ясар идегезме, ничек бәяләр идегез гомумән менә бу? Мин әле 2нче ел рәттән катнашам менә шушы фестивальдә жюри әгъзасы буларак, жюри рәисе буларак, һәм әлегәчә минем әле шулкадәр зур тәҗрибә юк, менә әйтергә ничектер үсеш. Ләкин бар, хәтта менә былтыргысы белән чагыштырганда, быелгы конкурс, быелгы фестиваль миңа күбрәк шады. Чынлап та монда бик күп нәрсә тора менә шушы зональный турлардан. Чөнки менә шушы зональный турларда чынлап та менә афиша төзелә, фестивальнең афишасы төзелә. Кайбер спектакльләр, мәсәлән, мин шаккаттым кайбер театрларның спектакльләре, алар әйтик профессиональ дәрәҗәдә куелган.
аларның сәхнә бизәлеше, музыкаль бизәлеше, актерлар уеннары әйтәсе дә юк, чынлап та менә чын мәгънәсендә режиссура бар. Һәм аларны мин болай гына теге үзешчән коллективлар дип әйтмәс идем. Әлбәттә, алар теге формаль яктан менә үзешчән коллективлар, формаль яктан, ләкин кайбер профессиональ театрлардан караганда алар минемчә әйбәтрәк, тегеләрәк, ничектер менә үзенең спектакльләрне куялар. Чынлап та ул бик мөһим минем өчен чара. Гомумән менә шушы халык театрларга менә ярдәм кулы сузу дәүләт тарафыннан ул әлбәттә уңай күрсәткеч минемчә. Чөнки ну нишлисең, менә төптән театр шунда башлана. Кайный башлый шунда театрдан ясса. Әлбәттә, аның иң югары нокталары инде зур театрларда булса да, барыбер менә монда төптән башлана театр тормышы. Һәм монда беренче кайбер вакытта, кайбер очракларда, мәсәлән, тамашачы формалаша менә шушы үзешчән халык театрларының залларында, спектакльләрендә. Һәм минемчә монда бик тагын бер нәрсә бар монда. Театр ул гомумән шундый социаль институт, ул гуманизмга, гуманистик хисләренә төртә үзен тамашачыны. Һәм монда бик аңларга кирәк, менә әйтәбез, менә авылны үстерергә кирәк, авыл халкын ничектер аңа күңел ачарга ярдәм итәргә кирәк. Чынлап та ничектер менә ул эшне алып барганда, менә театрларның һичшиксез роле бик зур. Минемчә. Инде сыйфатка кергәндә, әлбәттә, без коллегалар белән тырышабыз, бер нинди ташлама ясамыйча. Ну, әлбәттә, без аңлыйбыз бу халык театрлары икәнен, ләкин ярый инде сезгә ничек булса да ярый дип шундый принциптан чыгып без эшләмәскә тырышабыз, чөнки чынлап та монда зур конкуренция, көчле конкуренция, һәм без әлбәттә менә жюри әгъзалары без шушы конкуренцияның тудыручы бер шундый инстанция, һәм без тырышабыз объектив булырга. Әлбәттә, теләсә нинди фестивальне алсак, профессиональ халык театрлары арасында үткәрелгән фестивальме, монда мөһим түгел. Менә чынлап та кемдер әйтә, барыбер безгә эләкмәде, дип номинациялар фәлән дә 100%-ка беркем дә канәгать булмый. Ләкин эш бара, дәвам итә. Һәм мәсәлән, былтыр бер нәрсәдә алмаган, мәсәлән, коллектив быел ниндидер зур премияга лаек була. Чөнки театр ул марафон. Ул ничек әйтергә инде, забег на длинную дистанцию, монда кыска дистанция түгел. Аңа үз гомереңне багышларга кирәк. Һәм әлбәттә, әгәр син аңа тугрылыкны саклыйсың икән театр дөньясына, театрның үзенә, театр сәнгатенә, ул игътибарсыз калмас бер качанда. Менә шундый принциплар инде аерым сораулар булса, конкрет спектакльләр турында мин җавап бирергә әзермен. Менә сәнгать ягыннан үсеш турында шулай бәя биреп китсәгез иде, сез үсеш күрәсезме? Коллективлар яхшырак эшлиме елдан ел? Әллә яхшырак эшли башлаганнар. Беренче чиратта менә материал сайлау. Менә шуннан бөтен эш башлана, минемчә. Бигрәк ул профессиональ театр өчен дә мөһим, ләкин монда шундый парадокс бар. Профессиональ театрда әле әсәре йомшак булса да, аны шәп режиссура, оста актерлар чыгара алалар, ничектер тарта алалар. Ә монда төптән башлана инде менә шушы материал сайлаудан. Без былтыр бик күп сөйләдек менә шушы материаллар турында, пьесалар турында, проза әсәрләре турында. Һәм минемчә монда ниндидер теге үсеш күренә бу яктан. Эштәлекле, ниндидер фәлсәфи, хәтта классик әсәрләре без читтә калмый, халык театрлары аларны ала һәм зур кайбер вакытта зур уңышларга ирешә алалар. Шуңа күрә менә монда аннары режиссерское мышление дигән нәрсә бар. Монда чынлап та ниндидер ходлар, алымнар, ниндидер менә кызыклы мизансценалар ясау. Бу якта да ниндидер үсеш бар, күренеп тора. Һәм әлбәттә, минемчә, менә халык театрларының зур байлыгы, аларның актерлык сәнгатенә туры килгәндә
бик күп шәп оста итеп башкарылган рольләр. Төрле жанрларда, комедияда, драмада, мелодрамада, хәтта трагедияда уйный беләләр, эшлиләр. Бераз җитми, нәрсә җитми минемчә, менә бераз сәхнә бизәлеше ягыннан әлбәттә, һәм музыкаль бизәлеш. Кайбер вакытта просто менә фонограмманы кабызалар да шуның белән эшмәсәләр. Ләкин монда да кайбер подвижкалар бар бу якта да. Әйтәмеш, менә икенче ел рәттән карап, менә бүтән шушы спектакльләрне шундый фикергә киләм, мин чынлап та бу эш бара. Алар игътибарсыз калмыйлар. Игътибар булса, әлбәттә, алар тырышалар. Игътибар булмаса дәүләт тарафыннан, шундый ни матур бәйге булмаса, мәсәлән, бәлки тырышмаслары булай гына теге, клуб по интересам формасында үткән булыр, аларның теге бүтән репетициялар, ниләр эшчәнлеге. Монда чынлап та алар өчен чынлап та зур, менә шундый зур мәртәбә, менә шушы финалистлар рәтенә керү. Һәм алар тырышалар чынлап та. Әлбәттә, монда мин нәрсә тагын бер ансыз булмыйдыр. Бик мөһим нәрсә хәзер менә үзәк оештыра ел сайын кайбер теге семинарлар, лекциялар. Аларга шул җитми, әлбәттә, халык театрларында эшләүче күбесе җитәкчеләр дә, артистлар да, аларга бераз профессиональ белем җитми. Шуңа күрә менә андый семинарлар һичшиксез кирәк минемчә. Һәм алар ничектер менә кластер ясыйлар кебек. Баштан укулар, аннары инде ниндидер сыйфатлы куелышлар. Бу инде бердәм процесс. Рәхмәт. Üstə bir günə söz etəsim kilə, mənə jüri əzalarına şın көңілден рәхмәтне белдерәсебез килә. Безнең 3нче турга үткән 18 спектакль, 18 көн буе ул һәр көнне тулы залда, мәсәлән, Идел Ленин исемендәге мәдәният сараенда 800 урын, ул 800 урын шыгрым тулы була. Алдан ук менә бу афишалар эленүгә безнең инде билетлар шунда ук алынып бетләр, әлбәттә без сатмыйбыз. Һәм инде менә минем жюри әгъзаларына шын күңелдән рәхмәтемне белдерәсем килә. Спектакль карала. Сез инде аңлыйсыз, искиткеч дулкындыргыч моментлар, бөтенләй башка тамашачы, Казан тамашачысы. Спектакльдән соң 2 сәгать bütün jüri әгъзалары режиссер белән бергә спектакльне сүтеп җыялар. Һәм ул мин менә берничәсендә катнашканым бар. Ул гаҗәеп итәгатьле, гаҗәеп хөрмәт белән, ләкин аның иң кызыгы труппа, баллар көтә бит әле. Әйтгәндә менә әле генә дөнья чемпионатлары узып китә, труппа баллар көтә. Җитәкчесенең чыгуын нәрсә диделәр. Бу нәрсә дигән җөмлә? Труппа шуннан соң тагын сәгать ярым режиссерны тыңлый. Бу иҗат дигән сүз. Үзешчән генә түгел. Алар менә Ниязов дөрес әйтә, кай вакытта без сокланыплар туя алмыйбыз. Шундый яхшы образлар бар. Шундый агайлар бар. Ул механизатор, яисә ул крановщик, яисә ул агроном. Авыл совет рәисләре бар безнең профессиональ, то есть үзешчән спектакльләр безнең профессиональ дәрәҗәдә уйный торган артистлар арасында. Алар менә шушы бәя белән бергә, без шуңа күрә менә кластер дип әйтәбез икән. Фестиваль ул остаханәләрдән тора. Фестивальнең аның менә спектакль генә карап, кул чаптырып, так әйдәгез дип кайтып китәбез икән. Аның менә бу тәме булмас. Тамашачының кул чабуына бер күңел күтәрелсә, икенчесе кара булай дип әйттеләр бит әле. Әлбәттә, бүтән секретларны режиссер ачып бетермидер. Аның үзенә генә әйтелгән җөмләләр бар. Ләкин ул һәрберсенә труппага менә аларның ул аралашканнарын күреп, без кай вакыт аптыраплар куябыз. Әле хәтта безгә бераз кисәтүләр дә ясыйлар. Сез сәгать 10-га кадәр генә аласыз да, сез бит 12-дә генә китәсез дип. Чөнки труппа спектакльнән соң менә бу бәяне һәрберсен үзе аркылы үткәрә. Шуңа күрә без һәрбер жюри әгъзаларына чиксез рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Һәм инде менә бу Идел йорт фестивале, ул әлбәттә ул мәктәп, ул зур мәктәп. Иҗат мәктәбе, сәнгать мәктәбе, татар теле мәктәбе. Һәм әлбәттә ул безнең профессиональ драматургиябез мәктәбе. Шушы инде. Данис Алисович, сіз де айтып кетсеңіз, менә сезгә кай ягы белән бу кызыклы, бу бәйге һәм бу бәйгенең
Мен бер генә аңарга кечеп, без менә бер генә җөмләне әйтәсез килә. Әгәр дә, мәсәлән, мисал өчен, зонага шушы төбәкнең театры үтте. Аларны кундырырга кирәк, ошатырга кирәк, транспорты кирәк. Без әгәр дә ул критик була икән, без инде кемгә шалтыратабыз? Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетына. Шулай дип, шунда ук бу мәсьәлә хәл ителә. Ләкин ул гына түгел, беренче көннән алып 3нче турда һәр вакыт, һәр 18 көн буе спектакльләрдә безнең бөтен дөнья татар конгрессы катнаша. Һәм инде менә без бер генә җөмлә әйтәсебез килә, без хәзер хыялланабыз. Иделкәем балалар фестивале бар безнең. Ул Идел йортның орлыклары, Иделкәемне без никадәр күтәрәбез, шуның кадәр Идел йорт киңәя. Иделкәемдә уйнап, үзенең районында калган, авылында калганнар, алар инде Идел йортныкылар. Алар шушында ук, алар параллель уйный башлыйлар. Балалар спектакльләрен бала аудиториясы карый. Мәктәпләребездә татар теле укытылмаганда, спектакль карарлык аудитория тота торган авылларыбыз, шәһәрләребез бар икән балаларыбызның. Димәк, бу мәктәп менә бу үзешчән театрлар кысасында эшли һәм телебез бүтән камиллеге белән драматургия, тел камиллеген шуның кадәр тота, саклана дигән җөмләне без әйтә алабыз. Хәзер инде сүз Фанис сезгә. Һәм сорауның икенче рәшиде татар телен саклаудагы ролен атап китсәгез иде. Әлбәттә, без дә иң беренче чиратта менә Рамисин сорап куйдым, без турыдан-туры бәйле бу фестиваль белән. Беренчедән без һәрвакыт әйтергә яратабыз, әйбәт, татар дөньясы һәрвакыт хәрәкәттә. Ләкин бу хәрәкәт ул бит үзеннән-үзе барлыкка килми, ул һавадан килми, ул билгеле бер төп менә шушы эре чаралардан тора. Һәм бүгенге көндә менә шушы Идел йорт дип аталучы аның исеме дә бик үзенчәлекле. Ул юкка гына алай дип аталмаган. Төбәкара театр фестивале 18нче мәртәбә шундый югары дәрәҗәдә камилләшеп шулай уза икән, димәк инде аның нәтиҗәсе бар. Беренчедән нәрсәгә нәтиҗәсе? Менә театр сәнгате дибез. Театр сәнгате, менә Рамис икенче соравын әйтеп куйды, телгә бәйле саклану. Театр сәнгате ул гомумән системалы рәвештә безнең халкыбызның телендә, мәдәниятендә, гырыф-гадәтендә, йоласында, тарихында бергә комплекс рәвештә саклау механизмы ул. Менә юкка гына төбәкара статусын алмады бу фестиваль. Игътибар итсәгез, менә пресс-релизда күрсәтелгән, быел да безнең менә Башкортстан, Мари Эл, Удмуртия, Ульяновск, Ульян өлкәсендә, әлбәттә, хөкүмәт ягыннан да ярдәм Татарстанда ул күбрәк бу театр сәнгатен үстерүгә бәйле. Ләкин шушы төбәкләрдә әгәр дә сез менә Ленин сараенда башка залларда уза торган аларның Казан тамашачысына күрсәткәнен күрсәгез, анда менә аны тоемлау, барып утырып тоемлау үзе дә бер җитә. Беренчедән, без бит менә шушы татарлар яшәгән төбәкләрдә менә бу фестивальнең шаукымы, ул 18нче мәртәбәгә саны аның юкка гына түгел. Һәр елны менә шул шаукым төбәкләргә һәм районнарга күчә бара. Менә шушы фестивальнең барлыгын белгәнгә күрә, быел инде Чиләбеләр менә үзенең халык театрын күрсәттеләр, киләсе елга алар менә шушы нигезендә катнашырга тырышалар. Менә шушы системаны барлыкка китерә һәм билгеле бер хәрәкәтне китерә. Һәм алай гына да түгел, без менә шушы хәрәкәтне булдырыр өчен юкка гына түгел, быел гран-при ия булучы коллективка без Алла берсә инде менә планлаштырабыз, һәм аны Галискар Камал исемендә Татар дәүләт академия театрында игълан да итәчәкбез. Төмән өлкәсенә, Төмән өлкәсе, Төмән шәһәренә дә һәм Төмән өлкәсенең Янбай, Чыкша һәм башка татар авылларына гастрольләрен оештырабыз. Ни өчен эшләнә бу? Беренчедән, әлбәттә, инде безнең андагы халкыбызны да күтәреп җибәрер өчен, мондагы гран-при яулаучының да инде мотивациясын күтәрер өчен, һәм менә безгә шушы шаукымны тагын да ныграк төбәкләргә, Татарстаннан читтә булган милләттәшләребез яшәгән төбәкләргә җыелдырыр өчен эшләнәлә бу. Һәм сез игътибар иткәнсездер, бу Идел йорт фестиваленең ул Шамил Зиннур улы Закиров исемен йөртә. Бу да шулай гына нигезсез генә куелган исем түгел. Чөнки менә Фәнзилә Хәкимовна әйтеп узды, шушы фестивальне башлаган вакытта аның нигез салучыларның берсе буларак та Туфанова Минуллин белән Шамил Зиннур Закиров менә шушы бергәләшеп театр сәнгатен үстерү дигән мәсьәләдә шактый югары дәрәҗәдә үзләренең салы фикерләре белән генә түгел, гамәлләре белән шушы эшне күрсәткән шәхесләр. Шуңа күрә инде без менә шушы режиссерлар тәкъдиме белән, менә шушы Идел йорт фестивалендә катнашучылар тәкъдиме белән шундый менә фикергә килдек, һәм бу безнең төбәкара театр фестивале Шамил Зиннур улы Закиров исемен йөртә. Һәм
менә театр сәнгате менә бүгенге әлбәттә телгә булган вазгыятькә дә бәйле, менә шушы шаукымга да бәйле, ул үзенең ролен гаҗәеп зур роль уйный. Чөнки җыр биюгенә бүгенге көндә һәм билгеле бер җыр бию фестивальләре дә кирәк, мин аны кирәк дип әйтмим. Менә шушы театр сәхнәсендә анда бит гади катлам вәкилләре, кешеләре, анда Фәнзия Хәкимнең әйтмешли крановщиклар, механизаторлар, табиблар, мәктәп укытучылары һәм менә шушы сельсовет рәисләр һәм бюджет өлкәсендә эшләүчеләр генә түгел. Сез күз алдына китерәсезме? Һәр көнне атнасына үзләренең шушы мәдәният йортларында, регионнарда булса, татар мәдәният үзәкләре каршысында яисә билгеле бер үзәкләр каршысында һәр көнне репетицияларда гаиләләре белән бергә, алар үзләре генә түгел бит, баласы чагасы да шунда, әнисе дә, әбисе дә, баласы да, әнисе дә менә шулай күмәкләшеп бер театрны барлыкка китерәләр, бер тамашаны барлыкка китерәләр. Һәм бүгенге көндә дә менә аның роле әйтеп бетергесез зур, аның әле шушы системалы эшнең дәвамы, шаукымы без үзебез дә сизеп торабыз. Һәр елны безнең Татарстан районнарына гына түгел, чит төбәкләрдә Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез тарафынан да менә шушы театрда безне катнаштырыгыз әле дигән фикер белән, тәкъдимнәр белән, әлбәттә аны әле камилләштерергә кирәк. Труппа мәсьәләсе, калган мәсьәләләр бар, оештыру эшләре бар, ләкин аның нәтиҗәсен күрәбез. Шуңа күрә әле менә аның шушы фестивальнең дәвамын һәм нәтиҗәсен алга таба әле күрәчәксез, менә күреп торырсыз. Рахмәт. Менә WhatsApp-тан килгән сорау безнең коллегаларыбыздан. Фәнзилә Хәкимовна, бу сезгәдер инде сорау. Менә сез әйттегез, Актаныш районында 54 коллектив дип. Анда Кайсы районнарда аз, яки бөтенләй булмаган районнар бармы дип сораганнар. Кемне сездән тәнкыйть көтәләр? Бөтенләй булмаган районнар юк. Алдан әйтеп куябыз, безнең тагын бу фестивальнең бер үзенчәлеге бар. Безнең фестивальдә әлбәттә ул каядыр 99% булмаса да, 98% ул татар театрлары фестивале. Ләкин әгәр дә районда рус телендә спектакльләр куючы, чуаш телендә спектакльләр куючы, халык театры исемен йөртүче төркем бар икән, ул бу фестивальгә катнаша ала. Шуңа күрә монда халык театры исеме йөртмәгән бер театры булмаган районнар юк, ләкин катнашмаган районнар да юк дип әйтә алмыйбыз. Безнең катнашмады быел Спас районы катнашмады. Калган бүтән районнар катнаштылар. Бу инде зона турына, икенче турга. Гәрчә аларда халык театры бар. Без менә бу әлеге катнашмый торган дип әйтик инде, куштырнаклар эчендә түгел, бу чын мәгънәсендә катнашмый торган районнарыбыз безнең шактый күп иде. Без инде менә рус спектакльләр, рус театрлары күбрәк булган районнарда, Закаме дип әйтик инде, Каманың ор ягында. Мин бүген менә тагын рәхмәтемне әйтәсем килә, авырып китсә дә җиткерерләр Вячеслав Федорович Колесниковка. Ул Чистай шәһәренең эксперимент театр төркеменең баш режиссеры. Ул Закамский зори дигән махсус шушы Идел йортының тагын бер агымын булдырды. Бу агым кысасында без аңа чиксез рәхмәтлебез. Чирмешән районнары, менә моңа кадәр катнашмаган районнарыбыз инде безнең катнаша башладылар. Без әлбәттә әле безнең төп максатларыбызның берсе районда әлеге театрларның күбрәк барлыкка килүләре. Аларның халык театры исеме йөртергә күңелләренең тартылулары, ул исемне алыр өчен әле хезмәт куярга кирәк. Ким дигәндә 5 ел эшләргә тиеш, һәм ул ниндидер бәйгеләрдә үзенең тамашачысын инде табырга тиеш. Аның таләпләре бар. Без бу юнәлештә эшлибез. Бүгенге көндә безнең мәсьәләне әйтгәндә 14 халык театры исеме йөртелә торган бүтән дип әйтик инде театрларыбызда катнаша дип әйтә алмыйбыз, ләкин без инде адымнарыбыз шактый иркен, менә катнашмый торганнар, алар инде һәр ел сайын кими баралар. Кемнәрдер бәлки ул спектакльләрне без күрмибез дип әйтә торганнардыр. Бер тапкыр гына спектакльне премьераны эшлиләр дә, бер тапкыр гына күрсәтәләр дә, шуннан соң безнең конкурста катнашалар да, шуның белән әлеге спектакльнең премьерасы бетте дигән җөмләне без әйтә алабыз шактый күп театрларыбыз турында. Менә без чиксез рәхмәтлебез быелгы яңа сертификат гастрольләргә чыгару дигән сүз. Әлбәттә, үзешчән театрны гастрольгә чыгару ул кытышкыч зур мәшәкать. Мәшәкатьнең асылында труппаны
район башлыклары дәрәҗәсендә сорый труппа артистын сорыйлар бер атнага бушатуны, чөнки труппа бит профессионал түгел. Ә монда труппа шушылай торып 3-4 спектакль уйнап кайта икән атна эчендә. Бу труппа үзенең чын мәгънәсендә томашачылы труппа дип исәпле бит инде. Без хәзер хыялланабыз. Әлбәттә, безнең районнар арасында алмашлар китте. Бу спектакль белән монда киләләр. Безнең мәсәлән Башкортстанга бик күп кенә Идел-йортта катнаша торган театрларыбыз 4 илдә инде уйнап чыктылар. Тагын бер җөмләне әйтәбез. Идел-йортта катнашып беренче урыннарны ала эшләп килгән безнең 4 иле үзешчән театры, бүген муниципаль театр, алар профессиональ театр. Алар кем әйтмешли, безнең фестивальдә быел соңгы тапкыр катнаштылар. Алар икенче категорияга күчтеләр. Алар инде Нәүрүзгә килергә тиеш булалар, яисә башка профессиональ театрлар бәйгеләренә килергә тиеш булалар. Әлбәттә, без бу проблеманы аңлыйбыз. Без bütün проблеманы аңлыйбыз. Ләкин шул ук вакытта безнең күңелебездә бер нәрсә бар. Бүген көндә халкыбызда театр менә җене, аны мин татарча бу сүз белән әйтәм, Данис Фанисович шаукым диде. Бу шаукым бик матур кузгалды. Гармончылар шаукымы кебек үк. Шуңа күрә без инде Спас районында менә дигән урыс театрда, татар театрда булыр дигән җөмләне әйтәбез, чөнки ул безнең күпме әдипләр биргән ягыбыз. Абдулла Алишның гына да һич югы Иделкәемгә менә дигән спектакльләр алып килә алалар Спас районыннан, Абдулла Алишның туган авылы мәктәбе балаларында. Рәхмәт. Шуңа күрә мин Фәнзилә Хәкимовна турында аерым әйтеп үзем, һәм Фәнзилә Хәкимовна ул үзе Фәнзилә Хәкимовна буларак түгел, менә шу Татарстан Республикасы Мәдәният Министрлыгының традицион мәдәниятне үстерү үзәге буларак. Менә һәрбер фестивальнең, һәрбер эшнең, һәрбер хәрәкәтнең үзенең бер әйдәп баручысы бар. Әгәр дә менә шушы кешеләр үзләре шушы эшне тоемламаган булса, әгәр дә бу кешеләр үзләре шушы җанлы рәвештә һәрбер шушы театр белән элемтәдә булмаган булса, аның нәтиҗәсе булмаган булыр иде. Һәм аерым игътибарны юнәлтегез жюриның составына. Жюри составы габгади түгел. Гадәттәге теге формаль өчен генә жюри әгъзалары итеп билгеләнгән кешеләр дә түгел. Нияз Игламов үзе менә жюри рәисе. Аның белән фикерләшә, бәхәсләшә башласаң, ул бит безнең тәнкыйтьче, бер театр труппасын былай гына формаль рәвештә карап утырмыйлар алар. Фәнзилә Хәкимовна әйткән, мин үзем дә ул процесста катнаштым. 2 сәгать ярымнан соң тагын 2 сәгать шушы кешеләрнең күзләрен күргән булсагыз, менә сез әгәр дә инде, аның нәтиҗәсе дә менә шушы укымы да, хәрәкәте дә искиткеч. Шуңа күрә рәхмәт әйтәм әле. Алдан без рәхмәт сүзен бик сирәк әйтәбез. Рәхмәт. Бу очракта әйтергә кирәк. Рәхмәт. Тагын бер генә рәхмәт әйтәсем килә. Әлбәттә, театрның менә бу фестивальнең үзенең дуслары бик күп. Безнең дусларыбыз районнарда. Ул безнең профессиональ театрларыбыз һәм аларның җитәкчеләре, артистлары, труппалары. Зона турларын без профессиональ сәхнәләрдә үткәрәбез. Ул безнең Минзәлә театры, Әлмәт театры, Чаллы театры, Түбән Кама театрлары, Буа театрлары, һәр берсе менә ул профессиональ сәхнәдә спектакльнең үзешчән театрны кертүнең аның тагын бер тәме бар. Аның бар бурычлылыгы, аның бар күңел дулкынландыргыч моментлары. Карамында шушылар йөргән урын бит инде. Карап моның гримеркасы икән дип менә карап китә үзешчән театр артисты. Гримерка янынан үтеп китүнең аның үзенең сихри ниндер бер шулай дулкыны бардыр. Кемдер әле ул гына түгел, ул гримерканы кертеп тә утырталар. Мин шуның гримеркасында, без ишебез шушының гримеркасында булдык. Тизрәк фотога төшерәләр. Мин менә бу кирәкле эшне эштем, мин болар шикелле эшлим дигән күңелгә менә шушы җөмләләрдә керә бит әлеге сәхнәләрдә, әлеге театрларда. Шуңа күрә без чын күңелдән әлеге дусларыбызга рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм инде шулай әлеге Беренче көненнән алып Шамил Зиннурович Закиров башлап җибәргән сәгатьтән бирле Камал театры әлеге Идел-йорт фестиваленең дип әйтик инде төп йорты. Ул Кабан буе, Кабаннан Казан суыннан Иделгә, менә шушы Идел буеның менә шушы зур бер дип әйтик инде альма-матер бу очракта фестивалебезнең ул инде безнең Алескар Камал театры. Шуңа күрә без ул коллективка да рәхмәтләребезне әйтәбез. Безнең халыкта бер җөмлә бар бит инде. Ил белән күтәргән дөнья ул әллә кайларга, тугыларга менеп җитә дип. Шуңа күрә йортыбызның, Идел йортыбызның
үрләре әле аласы үрләре биек, ләкин дуслары күп. Рәхмәт, сораулар. Сұрау. Заналь турда нинди спектакльләр җиңгәнен әйтеп китсәгез һәм әлеге спектакльләр алар популярлык яулаган спектакльләрме яисә әлегә сәхнәләштерелмәгәннәрме? Уны укырга тиеш булам, чөнки 18 спектакль, 18 әсәр, берсе дә кабатланмый. Монда бар мәгълүм Рифат. Профессиональ сәхнәләрдә куелган спектакльләрме алар? Әлбәттә. Барысы да. Әлбәттә. Барысы да түгел. Барысы да куелган. Атап китсәгез. Барысы да куелган, ләкин менә бер җөмләне әйтәсем килә. Бүгенге көндә әйтик актив премьералары булмый торган бер кадәр онытылганнар да булырга мөмкин. Нияз Рауфович тиккә генә әйтмәде. Спектакльләрне сайлаган вакытта без кайвакытны аптыраплар куябыз. Шундый зур, мәсәлән, панорамалы спектакльләр алып киләләр. Панорамалы спектакль бит 25 актер тотарга тиешсең. Ул 25 актерны бит әле син көн сайын бит репетиция булмаса да атнага китапка репетиция китерергә кирәк. Хатыныннан аерырга кирәк, баласыннан аерырга кирәк, эшеннән аерырга кирәк. Кемнеңдер кимәтмеш әле параллель бит әле бүтән мәшәкатьләре дә бар. Ләкин алар менә шундый, анда безнең мин инде авторларын әйтеп китәм. Безнең Мирхәйдәр Фәйзи фаворитлардан дип әйтәбез, фаворитлар дип әйтәбез. Мирхәйдәр Фәйзинең әсәрләренә игътибар кимеми. Әлбәттә, иң зур фаворит Туфан абый. Аптыраплар куябыз кай вакытта монсы ничек алганнар соң булар моның дип. Чөнки анда бар шундый катлаулы әсәрләр. Шәриф Хөсәйнов бик яшь. Шәриф Хөсәйнов. Аннан соң яңа драматургларыбыздан әлбәттә яңа Мансур Гиләҗевне хәзер ала башладылар. Психологик драматургия. Аларның кай вакытта бер авторның берничә әсәре дигән җөмләләрдән аннан соң Радиф Сәгъди килеп чыга дигән җөмлә монда менә шу ул бит инде зоналарны үтеп 3нче турга үткән дигән көчле итеп куелган әсәрләр бар. Ул шактый популяр, җиңел әсәрләр дә бар, алар арасында комедия жанрында Ләбиб Лирон менә берничә тапкыр аның әсәрләрендә без күрдек. Зөлфәтне аларга куркалардыр дип мин. Зөлфәттә эшли катламнар бик күп. Onlar bit satira janrı белән эшләү бик авыр. Менә төп шушлар. Әсәрләргә килгәндә менә Хайвахитне дә менә бер ара Хайвахиттә. Хайвахит бик күп. Хәзер соңгы елларда Зифа Кадыйровның инсценировкалар күренә башлаган. Аннары бик күп. Проза әсәрләре Әмирхан Еникида күренә. Чехов мәсәлән бар. Хәтта Шекспир, Гамлет менә безнең чыккалады. Быел тагын Европа Плафтның әсәре чыкты. Әйтәбез, палитра шул хәтле күп һәм шиксез көтелмәгән әсәрләрне дә алалар. Әлбәттә, Григорий кияүләре ни өчендер шактый популяр ул безнең ничәдер теге сезонлап хәзер Күкмара үзешчән театр куйганнан соң без инде алынмаслар, куркырлар, Күкмарадан арттыра алмаслар дип уйлаган идек. Бөгелмә шуның белән җиңде гран-при. Менә 10 көнне без аның спектаклен карыйбыз. Һәр берегезне көтеп калабыз, журналистларны да көтеп калабыз. Сезнең ассоциациялар менә мин һәр вакыт әйтәм. Журналист тарих битен яза. Без бит тарихны соңыннан газета, журнал битләреннән алып, шушыннан соң 100 ел булган элекне без карыйбыз бары тик язучының ассоциациясе белән. Сезнең бәягез ул тарихи бәя булып кала. Бәлки Нияз Рауфовичның ул кадәр калмас. Менә журналистның ассоциациялар язылган язмасы вакытлы матбугатта кала да 100 елдан соң театровед татар театры турында сез язган язмалардан чыгып менә шушындый спектакльләр булган икән дигән җөмләләрне әйтәчәкләр. Без сезне шулай көтеп калабыз. Нияз Рауфович күңелсезләнергә кирәкми, чираттагы сорау. Булгар радиосы Лютфия Шәрәфиева, Нияз әфәнде, сезгә иде сорау. Менә сез семинарлар кирәк дип әйттегез. Беркемгә дә сер түгел инде. Аларның күбесе спектакль куючылар, алар мәдәният йортында эшләүчеләр. Менә алар өчен, шул режиссерлар өчен мастер-класслар, семинарлар үткәрергә бүгенге көндә нәрсә җитми? Ничек инде җитми? Бөтенесе җитә кебек, вакыттан тыш. Вакыт кирәк. Чөнки менә
Силе башлады инде Фәнзилә Хәкимова менә авыр дип гастрольләргә җибәрү шушы халык коллективларын, чөнки монда бик күп теге башка проблемалар. Аларга теге рәсми рәвештә, мәсәлән, командировочный биреп табылмый. Анда бик күп нәрсәләр. Шул ук вакытта менә шушы хезмәткәрләр дә алар гел эштә, алар гел шунда, аларны җыю, аларга менә шушы семинар үткәрү ул тоже шундый теге, мәсәлән, март айында андый чара узса икән, димәк, аны уже сентябрьдә, октябрьдә уйлап бетерергә кирәк. Монда планлаштыру һәм оештыру мәсьәләсе бик ачык тора. Һәм аны эшлиләр безнең коллегаларыбыз, Аллаһка шөкер. Бәлким аз алар, бәлким күбрәк булырга тиеш, бәлки төрле юнәлештә менә шушы семинарлар булырга тиеш, ләкин минемчә әлегәчә хәзердә менә уже ниндидер теге структура төзелеше бар, менә шушы кластерның. Чөнки бу беренче чиратта театраль мөхитендә булу. Алар бит аралашалар. Менә 30лар күбрәк тә кеше килә менә шушы семинарга. Алар бик күп киләләр, мәсәлән, без кайчандыр хәтта теге ТЮЗ сәхнәсеннән, Казан ТЮЗ сәхнәсеннән лекция укырга туры килде, чөнки бик күп катнашкан кешеләр булды залда. Алар аралашалар. Иң мөһиме шул. Біз ничек бит алар теге төптә җирдә эшләгәндә, мәсәлән, теге авылларда кайбер әүләрдә шундый теге хисме, фикерме туа, без генә менә театр белән шөгыльләнәбез. Безнең генә менә шунда мәсәлән, Казанга килгәч семинарга, алар уже башка коллегалар белән элемтәгә кереп, ниндидер яңа проектлар уйлап таба башлыйлар, ниндидер теге менә фәлән театрда шундый ниләр, алымнар хәзер кулланалар. Без дә кулланыйк әле. Шуңа күрә менә профессиональ мөхит, ул бик мөхитен булдыру бик мөһим мәсьәлә. Һәм семинарлар беренче чиратта бәлким шуның өчен кирәктер. Аралашу. Чөнки театр гомумән ул шундый социаль институт, анда аралашалар. Тамашачы белән актерлар, режиссер белән ниләр. Ул шундый, ул аның өчен корылган, минемчә. Бер-берсен эзләр табар өчен. Менә шул. Бер җөмлә әйтәсем килә. Бу фестивальнең рәисе Нияз Рауфович очраклы түгел. Нияз Рауфович белән без бик тыгыз элемтәдә, безнең әллә нинди хыялларыбыз бар. Менә бу остаханәләргә бәйле. Әллә нинди хыялларыбыз бар. Бөтенесен дә ачасыбыз килми, шуңа күрә алар хәзергә хыяллар. Кайсыдыр ниндидер тамчылар белән алар ачыла башларлар, ләкин менә безне сөендерә. Без менә бу фестивальгә мөнәсәбәтле семинар үткәрәбез гадәттә январь аенда. Быел була безнең бөтен дөнья татар конгрессы планына кертелгән төбәкләрдән килүче үзешчән татар театрлары өчен ансы март аенда безнең бу семинарга без шаклар катабыз. 110-120 кеше килә, менә бу режиссерлар. Һәм алар менә ах итеп тыңлап кайталар, кемнедер ахы эшли Казанга чыкканчага җитә, кемнекедер еллар әйләнәсенә. Менә шушы иң кыйммәтле күз яна икән, күз белән бит күңел яна. Спектакль эзләү гына, мин моны менә булай итәм дигән хыял барлыкка килә. Шуңа күрә безнең хыялларыбыз бар, бездә хыялый. Худай насыйп итеп, Алла бирсә, исән имин булып, бу фестивальнең тагын ниндидер кызыклы гына татарча әйтсәк фишкаларын күрергә өметләребез бар. Рәхмәт, безнең вакытыбыз азагына якынлашып килә. Сораулар булмаса, рәхмәт. Килгәнегез өчен рәхмәт. Унысы көнне сезне барыгызны да Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында көтеп калабыз. Тарих битләрендә изе калсын сезнең тарафыннан. Рәхмәт.